Yorım küsme turmuş albargan boşut halkı Тирмени йөртү өчен еңел, тизне курып кую өчен уңайлы итеп эшләү осталыгына өлгешкән. Тирмә канаттары тогаракка уктар ярдәмендә ныгытылган һәм бер таюгыт курылган. Тирмәнең зурлыгы канаттар исәбенә карап йөртелгән. 8 канатлы, 12 канатлы, 16 канатлы тирмәләр булган. Киез исе көндәрдә халкынлык тотка, көндәр һауына башлаган мәлдә йылылык тоткан. Ямыр үткәрмәгән. Тирмә өчен киез махсус рәвештә тыгыз итеп басылган. Тирмәләр уңайлы гына түгел, күрер күзгә күркәм дә була. Өфө калаһы урамнарына корылган тирмәләр баш калабызга үзенчәлекле матурлык өстәй. Dünyalayın tınız etken Başkırtıstan ilgenem. Dünyalayın tınız etken Başkırtıstan ilgenem. Dilim hudarı dilim kızlar Diyen telle pudan kayta ağılımdan kızlar Diyen telle pudan kayta ağılımdan kızlar Dilim hudarı dilim kızlar